Салам, достар! Шаян ТВ YouTube каналында распаковка. Книга волшебника. Тулыс эксперимент, һәм без башлыйбыз. Киттек. Берекеш. Сюрприз! Мында безнең маска. Маска. Әйе. Так, тулыс эксперимент. Менә. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Беренчесен ачабыз. Әйдә беренчесен. Мында безнең бар күзлек. Так, һәм Һәм ниндидер әйберләр. Бик кызык әйберләр. Хлорид натрия, раствор силикаты натрия, H2O. Хәзер без сезгә экспериментның исемен әйтәчәкбез. 1, 2, 3. Загадочные водоросли. Безнең мында бар маска, Перчаткалар күзлек, һәм төрле компонентлар. бик матур төсләрдә. Әйе, һәм менә шундый раствор. Хәзер экспериментны башлыйбыз. Болгатабыз. Слизкий ниндидер. Понятно. Хәзер икенче компонентны. Сәй компонент калды. Өченче компонент. Әйдә. Монысы чата тавышы юк. Ниндидер крахмал шикелле бер. Хәзер опытыбызны дәвам итәбез. Анда 10 минут көтәргә кирәк дип язылган. Шуңа күрә без моны алып куябыз да икенче опытка күчәбез. Су. Ох. О, нидер матур әйберләр. Так, монда әйберләр күбрәк. Әйе. Хәзер бик кызык. Алтын төсле. Так, давай. Ого, инде Монда шул тут. Лимонная кислота дигән, карбонат натрия, алтын. Ура. Икенче распаковка ул извержение вулкана дип атала. әйе. Вулкан. Вулканышка каршы бу набор бер кеше өчен генә ясалган. Шуңа күрә без экспериментларны әлемә белән чиратлап ясыйбыз. Минем технологиядан түгел эшләйде. Безнең вулканыбыз хәзер, һәм хәзер без компонентларны салабыз. Киттек. Карбонат, кор. Ох, Так, всё. карап торабыз. Су эштән күренә. Без беренче опытның нәтиҗәсен карап китәбез. Дуслар, сез әзерме? Әзер. Әзер. Менә шундый водорослар килеп чыкты. Мәгәен без берәр нәрсәне дөрес эшләмәгәнбездер. Ләкин бик матур килеп Ләкин чыкты. бик матур килеп чыкты. Истәлеккә менә дигән Әйе. нәмәстә. Хәзер без өченче экспериментка күчәбез. Хәзер бик кызык булачак. Безнең компонентлардан бары тик савыт кына килгән. Шуңа күрә без хәзер 4нче экспериментка күчәбез. Киттек. Жидкая слизь, дуслар, без 4нче экспериментка күчәбез. Безнең янда шундый компонентлар бар. Хәзер без аларны ачабыз да карап чыгабыз. Безнең шулай гына савыт бар. Ләкин савыт үзе генә килмәгән. Компонентлардан. Каразыр менә безнең янда шундый савыт. Савыт эчендә ниндидер активатор слизи дип аталган. Һәм шундый күзләр. Хәзер без экспериментны башлыйбыз. Без әлеге савытка А компонентын салабыз. Иң кызык әйберне без. Әйе, ул ниндидер слаймга ашаган. Исе тәмле. Исе бар име? Ура. Исе тәмле. Слайм. Әйе, дуслар, без менә шундый. Дуслар, безнең менә шундый жуткая слизь әзер. Дөресен әйткәндә, ул миңа бер дә ошамый. Әйе. Ул миңа бер дә ошамый. Ул слаймга түгел, лизунга ашаган. Мин аларга 5 балл куям. Син? Мин төсе бик матур, ләкин исе тәмле түгел. Шуңа күрә мин 4 балл. Исе мөһимрәк. 4 балл. Һәм без 5нче экспериментка күчәбез. Киттек.
Organizmya deb ataladi. Ayya. Yılan. Organizm. Tak, aşağıbız. Aşağıbız. Bunda eyberler kızık. Ayya, biz bunda olib qo'yamiz. Tutar, ellik eksperimentni olalar bilan gina ishlarga kerak. Bir o'zingizgina uni qo'lga topamiz. Do'stlar, hozir biz qiri yog'liqni yondirib yuboramiz. Ayya. Meni ishlamadi. O bek qiziq, lekin bek sayr. Do'stlar, biz hozir 6-eksperimentga ko'chamiz. 6. Tik. Ayya. 6 eksperimentimizda ham eng ushalgan ishlarni bo'ldi. Eng ushalgani menga Eng birinchisi. Ayya. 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 Singlikcha. Penniy поток deb ataladi. Eligi eksperiment bizning bunda Bordik. Bankadan emas. Do'stlar, eligi eksperiment uchun bizga sobun ham biror nima sovut kerak. Hozir biz bu sobunni eligi sovutga solamizda. Ham bulg'ab olamiz. Qancha o'ta eksperiment? Penniy поток deb ataladi. Penniy поток. Hozirda bulg'atmaycha biz eligi sovutni boshqa sovut ichine solamizda. Isi yo'q. Komponentni solamiz. Sol komponentni. Ayya. Hozir bizning bizning komponent kelib chiqarga tegish. Kutamiz. Unda kutriga. Do'stlar, ellik eksperiment bizdan kelib chiqmadi. Biu. Shokra biz bu eksperimentni Bayalamaymiz. Bayalamaymiz. Men Alima bilan kelishim. Shokra biz aytamiz birgalab kelasi eksperimentga kirishik. Ketdik. O'tgan eksperimentda komponent oq edi, ham qora komponent, ham eligi qora komponentdan menimcha jin shig'irga tegish. Hozir biz eligi sovutga tez bu komponentni solamiz. Bizga времени deb ataladi kelasi eksperiment. Vaqt ayya. Menimda bizning ko'pgina komponentlar berilgan. Ketkish pul bo'lib chiqaradi tegish, menimcha ol bo'lib chiqadi. Qararmiz. Bizning menimda shunday A komponenti ulda bo'lsa, kley va основа. Onları nimadir mana shunday kapsula B komponenti. Ham mana shunday sori bo'yav. Sori bo'yav. Bu qumga o'xshagan bir bek qiziq qilaqim. Bek motor qim. Ayya. Bana birini de solamiz, ham bloklaymiz. Hozir biz bu sori komponentni sori bo'yavni solamizda. Ayya, jin kishi kabi. Tutab o'tirganmi? Hozir bu tab olamiz. Bu bir komponentni solib. Aybi bo'lib chiqdi, lekin bizga qo'matlanishim. Ayya, men bu eksperimentga bir balla qo'ymayman. Bu eksperimentga men o'xshamadim. Bir ball qo'yam, chunki komponentlari bor. Yaxshi. Ham biz singa eksperimentga tushamiz. Do'stlar, 9-singi eksperiment. Сказочное дерево. Tılsımlı ağaç. Biz kartondan konstruksiya jirga tegamiz. Mana bu blyoskalar bizning og'ashni etik motorroq yasalishim berilgan. Do'stlar, haligi og'ashni 6-8 soatdan so'nggina ko'ra olishamiz. Menga bu eksperiment o'xshadi. Narsa söyle. Og'ashida motor, kartonda motor. Shunga ko'ra men haligi eksperimentga 10 ball qo'ymayman, 8 ball qo'yaman. Men haligi eksperimentda beyalayman. Chunki men uning natijasini ko'rmadim. Single eksperiment bo'ldi bu bizning. Ham biz g'umuman naborga necha ball qo'yamiz? Naborga men 5 ball qo'yam do'stlar, menga bek ishlamadi. Menga ishab bitmadi, chunki ko'pgina komponentlar bo'lmadi. Shunga men shular 5 ball qo'yam. Do'stlar, siz deylik raspakovkani kommentariylarda beyalangiz. Biz siz bilan hisoblashamiz. Kelasi ishtirokchilarga qadar biz sizni yaratamiz.